Учатся у нас студенты из 67 регионов Российской Федерации и из 43 районов нашей республики. В этом году приняли 1241 студент, из них 465 на бюджетной основе, 776 на внебюджетной основе. Лексика и сами татар тілінің лексик системасы турында бүгінгі дәрісіміз, бүгінгі тілімізде өзгерішлер, яңалықтар. Алар татар әдәбияты юнәлеше буенча гына түгел, тагын өстәмә белгечлек балалар инглиз теле буенча, алар инглиз телендә укыта алачак. Һәм өстәмә белгечлек буларак рус теле дә бар. Балаларыбыз бик тырышлар, булдыклылар. Попетайды һәм без аның паспортындан беләйдек. Bu bitindi yok. Куркыныч юк, күләтек. Балалар подкастлар яздыралар. Сәнсез. Подкаст жазабыз. Менің исемім Закирова Алина. Татлы подкаст проектінің жетекшісі болып тұрам. Һәм біз бұл проектның 30-40 минутлық аудио язмаларына күз алдында тота, һәм біз һәр тапшыруда яшүсмерләр һәм яшьләр өчен актуаль булган темаларга татар телендә фикер алышабыз. Безнең курста 67 студент укучыларның 41-е Россиянең төрле төбәкләреннән килгәннәр. Укыту рус һәм татар телендә алып барыла. Biz монда бик күп шөгыльләргә өйрәнәбез. Мәсәлән, маркетинг, менеджмент, видео һәм рекламага төшерәбез. Текстлар язабыз, график дизайнга һәм монтажга өйрәнәбез. Гомумән алганда, безнең дәресләр практик характерлы үтә. Шуңа күрә біз институттан югары квалификация, сәләтле белгечләр булып чыгачакбыз. Киләчәктә яннары безнең художниклар алар бит инде елына 200 китап чыгарып, замыливается, конвейер шикелле эшлиләр. Ә монда свежие мысли, свежие фикерләр, студентларның, яшьләрнең үзләренең яңаша ниндидер мөмкинлекләр бар алга. Һәм аны дөньяның төрле фәнни оешмаларына уелтарга таратабыз. Тел, әдәбият, тарих турында безнең мәкаләләребез басылып тора. Дәвам итәбез. Бүгенге Менә моннан башлана Эр-Рахман һәм инде спираль буенча әйләнәләй Алламал Кур'ан, Халакал инсан, Алламахул баян дип. Ортадан спираль буенча Коръән Кәримдә ул 2-3 бит алып тора. Гарәп телен, инглиз телен, төрек телен, монда төрек лицейын тәмамладым. Билетә хатын-кыз силуэтын күрәбез. Әмма дә ләкин ул гади генә хатын-кыз силуэты түгел. Моннан күрсәтим. Миндә аның кулында баласы. Ул гарәпчә вау хәрефе, бик символик хәреф. Ана карнындагы баланы символ итә. Бу безнең класслар белән эшләүче класслар. Без 8 балалар. Садитесь. Монда нинди дәрес барасың? Монда школа кураторы. Дегендә педкласслар безнең, ә монда инде педкласслар белән. Шимбә көнне өстәгән менә әлеге балалар мәктәптән килгән балаларны каршы алалар, алар белән йөриләр, дәресләрне бергәләп уздыралар һәм озатып җибәрәләр. Кем белә, бәлки Аристотель дәресләре булмаса, Александр Македонский шул кадәр бөек сугышчы һәм патша була алыр идеме? Многие считают, что учитель – это не профессия, а призвание. Как много должен объединять в себе тот, кто хочет стать наставником. Ныклык, шиксез сабырлык, кайткылык һәм йомшаклык, ышаныч һәм бар җирдә дә үрнәк була белү. Ә иң мөһиме мәхәббәт, тормышка, уку процессына иң элек балаларга. Президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным 2023 год объявлен годом педагога и наставника. Это, безусловно, подчеркивает высокий статус учителей и важность вашей работы. Сезнең һөнәр иң мәртәбәле, олы хөрмәткә лаек хезмәт. Чөнки сез киләчәгебезне нигезен саласыз. Сезгә бик зур рәхмәт кушабыз. У каждого из нас есть учитель, наставник, который сыграл особую роль в нашей жизни. Мы всегда с теплотой вспоминаем о каждом из них. В этом зале присутствуют лучшие в своей профессии. Народные учителя, лауреаты премии имени Махмутова, представители педагогических династий. Хочу выразить всем вам слова благодарности за ваши знания, опыт и мудрость. Сезгә рәхмәт.
Мы делаем все, чтобы профессия учителя вышла на качественно новый уровень. Мы стремимся к созданию современной школы, как в содержательном, так и в техническом плане. Новые образовательные технологии, несомненно, улучшают условия работы учителей, расширяют возможности их профессиональной и творческой реализации. Главным вопросом остается качество образования – это наш приоритет. В то же время, как никогда, важно воспитывать у подрастающего поколения чувство патриотизма, гражданственности, формировать традиционные для нашей республики и страны духовно-нравственные ценности. Пристальное внимание в этом году мы должны уделить науке, особенно высшей школе. Вузы – равноправные участники научных исследований, создающие свои наукоемкие высокотехнологичные проекты. Это и новые возможности, и новые идеи, и активное включение молодого поколения в инновационное развитие. Вот сегодня как раз мы с вузами, со студентами встречались, с миллионерами, которые по миллиону выиграли. И, конечно же, вуз – это не только высшая школа, это исследовательский центр. И вот эту идею мы будем продвигать дальше. Молодые ученые – надежда на быстрые технические и технологические обновления России. Мы обязательно продолжим создавать комфортные условия для их эффективной работы. Наш безусловный приоритет – это бережное отношение к талантам, дарованиям, творческому интеллектуальному труду. Уверен, это непременно принесет результат. Дорогие друзья, в завершение хочу еще раз поблагодарить вас за ваш труд. Пусть год педагога и наставника будет для вас продуктивным и насыщенным. Hammaga da salomatlik, iminlik, ijodiy maoshlar, zo'r jing'ularga Xudoy nasib etsin. Barakalloh.